Hayırlı günler. Biz Mintaqaşa Сөйлешем акциясына багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Хасанов Райнур Рәүфулы, Бөтенмилләт татар яшьләр форумы рәисе, Зиннәтова Динара Рамил кызы, журналист, контент булдыручы, Чогугли татар кызы проекты авторы, Гафаров Ильяс Марат улы, музыкаль продюсер, Мintaqaşа Сөйлешем гала концертының продюсеры һәм без тагын бер кунагыбызны көтәбез. Фахриева Лейсан Марат кызы, Бөтенмилләт татар яшьләр форумы проектлары менеджеры. Birinci soru Raynur sizge bu yılda Mintaqaşa Сөйлешем акциясында нинди яңалыклар көтелә һәм төп яңалыктарның издерү орыны ничек бу көннең тәкъдиме булды һәм ничек сез моңа булай шуңа ирештегез? Әйе, беренче яңалык урын буенча безнең бу елны беренче тапкыр 19 тапкыр Мintaqaşa Сөйлешем акциясы уза. Һәм инде ул Казан килмәнендә узачак. Башта инде без цирк коры дип әйткән идек, ләкин анда төрле ремонт эшләре барганга күрә, без инде Казан килмәне урынын сайладык. Безнең өчен инде бу Казанның теге йөрәге, теге аерым нәрсәдер әйтеп торырга кирәк түгел дип уйлыйм. Çünkü bu ülkede şöyle bir statusuna vuran. Hem de yaşlar bunda 26 April günü Kazan Kilmen'in bibliotekçi. Evet. Яңалыклар дигәндә безнең дә быелны беренче тапкыр Mintaqaşa Сөйлешем акциясы кырында узачак Ташаяк ярминкәсе. Ташаяк ярминкәсенә килгәндә инде тарихтан карап алсак, ул Казан ханлыгында, шул Казан Килмененең астында қазіргі көндә инде 1000 еллык мәйданда узган, анда булса булар сатканнар. Инде без бу яңа шундый бер милли маркер булачак. Без аны печән базары кебек Казанның диңгезенә кертеп җибәрәсебез килә. Инде гомумән концепцияга килгәндә, безнең бу елның инде төп концепция онлайн милли контент, монда кызлар турак сөйләп китәрләр. Һәм инде шул концепцияга таянып, без Mintaqaşa Сөйлешем акциясы кысаларында төрле чаралар уздырдык. Ягъни кайбер кешеләр ул Mintaqaşa Сөйлешем 26 апрель белән генә чикләнә, юк алай түгел. Аның кысаларында анда квиз уеннар, квест уеннар, мәктәпләр бәйгесе, интернет бәйге, музыкаль бәйге һәм төрле чаралар уза. Һәм инде теге онлайн контент дигәндә безнең платформа канаты астында, интернет эшләре канаты астында Нера татарлар дигән IT төркем оешты. Һәм шул төркем белән без бергәлектә Tstop.tatar дигән агрегатор булдырдык. Бу агрегаторның YouTube'da, әлеге көндә инде YouTube'да булган татар телле контентны чыгарып була һәм үзенә куя. Алга таба инде без аның функционалын арттырачакбыз. Шулай инде соңгы 2 ел безнең ясалма фәһем темасы популяр булды. Без Ачык университет платформасында да моның турында курс төшердек. Һәм инде шуңа нигезләнеп ChatGPT өчен без Тукай AI дигән плагин эшләдек. Ягъни Габдулла Тукай турында булган бөтен мәгълүматны интернетта табып, аны җыеп, ChatGPT-ны өчен махсус бер плагин Тукай AI презентацияны күчерә алабызмы? Красиво күрсәтеп китәр идек. Кликер. Башта Tstop.tatar турында әйтеп китәм, менә монда скриншотлар инде төп битнең. Ягъни сез анда керәсез, YouTube'да кебек рекомендациялар бар. Татар телле видеолар, аерым һәрбер видеоның үз бите бар. Шулай инде каналны кирип карарга була. Вот, теге әлеге көндә инде ул солны как клиент YouTube өчен инде эшли. Аннары инде менә Тукай AI ChatGPT өчен плагин эшләдек. Ягъни Габдулла Тукайның булган бөтен мәгълүматны өйрәтеп, ул Габдулла Тукай кебек инде татарчада һәм русчада җавап бирә. Әлеге көндә инде татарча начарак җавап бирә, чөнки ChatGPT татар телен белү дәрәҗәсе бераз азрак. Бу проектларны кемнәр әзерләде? Бу проектны без шул яшьләр Нера татарлар платформа бергә Mintaqaşa Сөйлешем акциясе кысаларында бергә эшләдек. Бу теге ниндидер акчага түгел. Тулысынча волонтерлар бу проектны эшләгән. Мәсәлән, скриншотлар. Сорыйбыз анда кто такой, я Габдулла Тукай, привет, оставивший после себя богатую наследие стихов. Нера татарчада без сорыйбыз, син татарча беләсең, әлбәттә, дип язып китә.
Анар ничәнче елларда яшәдең, нинди шәһәрләрдә булдың, ничек син әтиңне, ничек әтиңнең исеме иде? Әлбәттә, теге 100% дөрес җавап бирмәскә дә мөмкин. Теге монда гел погрешность бар. Ләкин инде алга таба да без моны укытып, инде теләгебез бар безнең гомумән Telegram бот бу араканы җәмәгатьчелеккә тәкъдим итәргә, ләкин инде бу финанс ресурслар үзенә таләп итә. Күпме кулланучылар хәзергә әйтә алмыйсың? Аны карарга кирәк статистикасын. Әлегә без менә бүген генә аның турында икътибар пресс-конференцияда һәм инде алар социаль челләрдә чыгарып чыгабыз. Ничек шулай? Яхшы, рәхмәт. Ләйсән, менә бу мин татарча сөйләшәм кысаларында булган башка акциялар турында сөйләп үтсәгез иде, квиз, башкалары. Ничә көн? Балалар өчен чаралар турында сөйләсәк, әлбәттә ул безнең иң мөһим чараларның берсе ул Казан квиз һәм Казан квест уеннары. Быел без бераз концепцияны үзгәрттек. Безнең команда 3 квиз уйнаштырды. Шуннан соң 3 квиз уен нәтиҗәсендә безнең квест уен узды. Һәрбер квизда безнең 12 команда катнашты. Шуларның 4се җиңүче булды. Һәм 4 җиңүче команда безнең квест уенына чакырылды. Квизларның һәм квестларның концепциясе шулай ук милли контент белән бәйле иде. Ягъни биремнәргә килсәк, анда социаль сораштыру төшерергә кирәк иде. Альтернатив музыкантлар ясаган композицияларга клиплар төшерергә кирәк булды. Иҗади биремнәргә килсәк инде, әлбәттә, шуннан соң төрле репостарын төшерергә кирәк иде. Һәм безнең һәм квизда, һәм квестта күп кенә балалар катнашты. Квиз һәм квест уенында Казан мәктәпләре ярышты. Һәм безнең инде җиңүчеләр билгеле. Һәм без аларны 26 апрель көнне сәгать 5-тә игълан итәчәкбез. Һәм икенче мөһим чара ул мәктәпләр бәйгесе. Мәктәпләр бәйгесенә килсәк, монда инде безнең бөтен Татарстан катнаша, бөтен Татарстан мәктәпләре. Һәм безгә 50-дән якын заявка килде. Мәктәпләрнең бәйгесенең асылы ул ВКонтакте челтәрендә берәр төрле тарихи шәхескә аның сәхифәсен булдыру. Аның сәхифәсен булдыралар, аның фотосын куялар, аның турында мәгълүмат куялар. Әмма нәрсәдә үзенчәлек, ул сәхифә ул шәхеснең үз исеменә алып барылырга тиеш иде. Ягъни бу иң беренче таләп. Ягъни мәсәлән, Тогда Тукайга килсәк, аның страничкасы бар. ВКонтактеда булган страничкасы. Әлбәттә, әмма башка шәхесләрнең сәхифәләрен булдырдылар. Һәм безнең максат иде иң беренчедән шул татарча контентны арттыру һәм балаларда шул милли мираска игътибарны милли мираска ярату, ничектер уяту һәм игътибар итү. Шул шәхесләргә игътибар итү. Һәм әлбәттә балалар мәктәпләр бәйгесен эшләгәндә бөтен кеше белгән шәхесләрне түгел, мәсәлән, Муса Җәлил кебек, Абдулла Иш кебек, шул Тукай кебек шәхесләрне алмаганнар. Алар үз җирлегендә эш иткән, үз җирлегендә танылган шәхесләрне алып, аларның аккаунтларын шундый итеп кызык итеп алып барганнар. Әлбәттә, шундый шәп клиплар да төшергәннәр, ничектер бик креатив килгәннәр бу эшкә. Кичәдә менә бу бәйгенең заявкаларын карап торганда, без шаккатып карап тордык, чөнки шуннан да максатка ирешкән мәктәпләр булды. Шуңа күрә бездә җиңүчеләрне инде билгеләдек һәм аларны да чакырачакбыз концертка. Шулай ук бүләкләргә. Менә команда дип әйттегез, барлыгы якынча әйтә алмыйсызмы, күпме кеше катнашты бер командада? Квиз уенына килсәк, квиз уенында бер командада 7 укучы иде. 7 укучы һәм бер җитәкче укытучы, куратор, әмма ул эшкә катнашты, ул балаларның фәндә әлбәттә. Балалар үзләре генә катнаша алганда. 7 кеше. Мәктәпләр бәйгесендә безнең такым саны, инде команда саны аның кадәр фиксирован түгел. Анда 3тән алып, шул
7-8 kişiге kadar. Rahmat. Bunlar mene siz ssenariy tüzüp sizin istemekindeyim mene çok hatta etip gitseniz de hem global rivojga qarasak mene nendey maksatga erişirge tilerigiz konsepsiyasi hakında söz. Концепция турында. Без белгәнебезчә инде мин татарча сөйләшәм акциясенең төп максаты ул татар телен урамнарга чыгару, урамнарда реаль тормышта популярлаштыру иде. Иңелек бүгенге көндә инде урамда беркем дә татарча сөйләшергә оялмый, без һәрдаим ишетеп торабыз татарча сөйләмне. Шуңа күрә быел без концепциягә шундый үзенчәлек кертергә булдык. Татар телен интернетта популярлаштыру темасын күздә тотып, сценарийга шундый элементлар өстәргә. Ягъни безнең аудиториягә, безнең акциягә килеп йөрүче яшьләргә таныш булган интернеттагы образлар, трендларга бәйләнеп, аларны сценарийга кертеп җибәрергә, шундый юмор өстәргә, мем кебек элементлардан илһамланып, шундыйрак образларны җибәрергә сценарийга, шундый идея концепциядә. Һәм инде әлбәттә күңел ачу бәйрәм атмосферасы һәр вакыттагыча һәр килгән кешегә күңелле булсын өчен монда төрле шартлар, төрле перформанс элементлары да булачак, ниндидер үзенчәлекле образларда чыгу алып баручылар ягыннан һәм башка төрле шундый кызыклы элементлар булачак сценарийда. Кайсыларын әйтергә ярый? Барысы да сер булып калсын. Әлегә сер булып калсын, тик шулай да инде мәйле, нәрсә дип әйтә алабыз. Алып барыш. Бу әлегә сер бит, әйеме? Белмим. Әлегә сер. Без шуңа күрә интрига сакларга тырышабыз, сценарийга карата да, алып барышларга карата да. Безнең акциягә даими рәвештә килеп йөрүчеләрне кызыктырыр өчен килегез, күрерсез. Бик күп кызыклы яңа элементлар, сюрпризлар булачак. Сценарийда да, сәхнәдә дә гомумән. Рәхмәт. Ильяс, безгә сорау, кемнәрне без чакырачаксыз, дә әйтә күрмәгез инде, сер булып калсын дип барысында һеч чыга бирелешчә булса да, нинди яңалыклар без күрәчәкбез. Чөнки һәр елны нинди булса яңалыклар белән сез куандырасыз. Әйе, әлбәттә, музыкаль артистлар ул хәзерге вакытта инде сер түгел, менә безнең афишалар чыгып бара, промо-роликтар чыккач сез аларны барыгызда күрәчәксез. Быел 20-гә якын артист чыгыш ясаячак, алар арасында әле генә беренче адымнарын ясап китүче һәвәскәр артистлар да бар. Дистәләгән еллар буена сәхнәдә уйнаган профессиональ артистлар да бар. Мәсәлән, яшьләрдән без узган ел музыкаль бәйгедә катнашкан Әминә Гәрәева, Муса Гаяновны әйтеп үтәргә була. Алар инде хәзер үзләренең музыкаль төркемнәрен булдырып чыгыш ясыйлар. Әминәнең беренче татар җыры узган ел 2023 елда чыгып, 80 мең тыңлаучыга хәтле ирешкән. Шулай ук интернетта популярлашып килүче Алия Нур, Дышать, Искан кебек соло артистлар да безгә килеп кушылачак. Алар инде үзенең социаль челтәрләрендә бик актив блогерлык эшчәнлегендә алып баралар. Чөнки хәзерге вакытта социаль челтәрләрдәге аудитория музыкаль артистларның төп аудиториясын тәшкил итә. Әлбәттә, инде зур заллар җыючы тере төркемнәр, Ями Music Band, Гауга төркемнәре, әле яңа альбомын тәкъдим иткән Кайнар төркеме дә яңгырачак һәм тагы бер махсус чыгыш, беренче тапкыр Сәйдә Мөхәммәтҗанов һәм Джунун төркеме бергә уртак чыгыш әзерләячәк. Аны әле беркем дә ишетмәгән, шуңа күрә бу мин татарча сөйләшәм өчен махсус шундый премьера да әзерлибез. Рәхмәт. Әйтсәм бармы? Шулай кына бер кызыклы әйбер. Тик без бит татарча инде Казан Сикерен Казан килмәне була. Бүтән үзебезнең афишаларда, видеоларда, контентта Казан килмәне дип куябыз. Ләкин күп кенә кешеләр теге сорауга кайда соң Казан килмәне?
нәрсәсен алып килмәде. Һәм менә без мин татарча сөйләшәм акциясе аша яңа нидер сүз кертеп җибәрдек яшьләр арасында. Хәзер кешеләр менә белә нәрсә казан килми. Хәтта без үзебезнең статистикаларга шундый теге сүзлек кебек контент куйдык. Вот, һәм бу елның инде безгә 19 ел, киләсе елда 20 ел, бу юбилей. Һәм инде бу сәбәп белән шундый бер, наверное, мөрәҗәгать булыр. Киләсе елга инде теге дәүләт ягыннан да күбрәк поддержка булса иде, бик шәп булыр иде, чөнки киләсе елда матур итеп узарга кирәк дип без шундый фикердә. Зур итеп Казан белән генә чикләнергә кирәкми. Татарстанның икенче шәһәрләрендә дә чыгып, анда да зур концертлар оештырырга кирәк дип уйлыйм. Ничек шулай? Һәм инде ни өчен пиксель арт стилен алдык, әйтеп бетәбезме? Әйдәгез, гомумән быелгы акциянең визуаль ягының шәп дизайнеры ул Назым Исмәгыйлев, ул танылган рәссам, ул артист та һәм гомумән шәһәр мәдәниятында бик актив катнашучы кеше. Һәм быел без интернетның асылы булган пиксельләрне алып, аны дизайнда чагылдырырга булдык. Ягъни безнең роликта ә хәрефе дә пиксель, элекке рисовкаларда кебек сикереп йөри. Безнең афишада да бик күп пиксель элементлар һәм башка басма басма материалларда да шушы дизайнны саклыйбыз. Чөнки татар әлифбасы ә хәрефеннән башланган кебек, интернет һәм интернетта аралашу һәм интернет культурасы ул шулай пиксельләрдән башланган. Һәм ул хәзерге заманда аерым бер субкультура кебек үсеш ала. Ягъни заманча рәссамнар аның эстетикасын үстереп, аны төрле җирләрдә кулланалар һәм без дә шушы модага ияреп, бездә дә кулланырга булдык. Милли бизәк тә шулай кайма, әләшәшә. Әйе, хәтта милли бизәкләр дә пиксель арт форматында бик яхшы ятты. Һәм безнең гадәттәгечә ел сайын акциянең дизайны яңартыла, үзгәрә һәм быел шушы трендка кушылып дизайнны да эшләдек. Тоғыр. Антипремия гадәттәгечә була. Президентлар, безнең шулай номинациялар булачак бу елны. Без Түбәтәй кафесы белән бергә 3 номинация бирәбез бу елны. Берсе ул шәхескә бәйле, берсе проектка һәм өченчесе ул брендка. Ягъни татар мәдәниятен үстерүче 3 шундый юнәлеш безнең номинантлар бар, претендентлар бар. Алар турында шу 26 апрель көнне игълан итәчәкбез. Пиксель арт дигәндә анда әзрәк бер скрытый смысл да. Без таптык инде. Теге әлбәттә татар теле туаем шул интернетка, буннан ясама фәһемгә тулысынча кереп китмәде һәм шуңа күрә ул пиксель форматында. Менә Ильяс сұраш килгән иде, менә монда бит инде күп еллар бара, сез күп еллар менә шушы музыкаль як өчен җаваплы. Менә монда беренче тапкыр сәхнәгә чыккан кешеләр, беренче тапкыр дип әйтик инде теге тамашачы калышына чыккан кешеләр өчен бу ничек бәялиләр менә шушы мин татарча сөйләшәм сәхнәсен, ул алар өчен менә танылу өчен нинди урын булып тора, бармы менә шулай? Шунда гына танылып киттем диючеләр. Әйе, әлбәттә, музыкаль бәйге аша узып, беренче тапкыр чыгыш ясаган артистларда узган ел бәйге аша үткән һәм гомумән моңарчы төрле сәхнәләрдә чыгыш ясаган артистлар өчен мин татарча сөйләшәм сәхнәсе ул әлбәттә бик дәрәҗәле урын, чөнки ул чыннан да татар телле контентны берләштерүче иң зур чараларның берсе һәм ул бигрәк тә яшүсмерләр, мәктәп укучылары, студентлар һәм гомумән яшьләрне берләштерүче
Беренче шундый ачык һавада уза торган open air, ягъни ачык һавада узучы чара. Һәм ул безнең теге җәйге сезонны ачып китүче чараларның берсе дип әйтеп була. Чөнки мондый чараларда син үзеңнең күптән күрмәгән танышларыңны очратасың, төрле йолдызларны очратырга мөмкин, хәтта сәхнәдә чыгыш ясамаган йолдызлар да үзләре килеп карый. Монда әлбәттә иң яңа трендлар белән танышырга була. Хәзер инде ярминкәдә программага өстәлгәч, кешеләр сәхнәгә генә карап түгел, гомумән бөтен гавами урыннар буйлап йөреп, үзенә күп кенә яңалыклар ачыла. Һәм монда сәхнәгәләр өчен ничек эләгергә мөмкин, әгәр быел эләкмәгән икән кемдер киләсе елга ничекләргә тиеш? Без инде берничә ел дәвамына ВКонтактедәге Мин татарча сөйләшәм төркемендә музыкаль бәйге уздырабыз. Быел да ул шулай бер ай элек башланып китте. Катнашырга теләгән һәрбер кеше үзенең җырын видеога яздырып безгә җибәрде һәм без ул катнашучыларны бер постка җыеп, бер язмага җыеп, тавыш бирү оештырдык һәм әлбәттә иң күп тавыш җыйган ике артист быел да безнең төркемнәр белән бергә үз чыгышларын әзерләячәк. Аларның берсе Кайнар төркеме белән чыгыш ясый, икенчесе Гауга төркеме белән. Кемдер икән? Исеме хәтерсез? Гауга белән чыгыш ясаучы Идрис Галиуллин һәм Кайнар төркеме белән чыгыш ясаучы хәзер әйтәм. Әле хәзер танылачак. Хәзер әйтәбез. Һәм Кайнар төркеме белән чыгыш ясаячак Тамара Минова. Рәхмәт. Сорауларыгыз бар? Әйе. Безнең команда бик көчле. 50% әйтик команда яңа булган яшьләр, 50% инде безнең элеккеге команда вәкилләре шуңа күрә тегендер бик зур авырлыклар бар дип әйтә алмыйм. Гөрле элемтәдә билгеләр торабыз бер-берегә. Соңгы шартна бу ялларсыз инде әзерләнәбез. Шулай. Районlar Сузелі дәулет тарафынан ярдәм субрәкмәсен дип эшләгән булмый. Быел нинди ярдәм алып килсәгез? Безнең гомумән Мин татарча сөйләшәм акциясе ул дәүләт программасына кергән. Монда 14 елдан бирле бер сумма каралган, ләкин безнең елдан ел саен безнең суммалар арта бара. Ягъни шул сәхнә ел саен арта бара һәм инде Мин татарча сөйләшәм дә күбрәк үз эшенә төрле чаралар, проектлар кертә башлады. Шуңа күрә анда каралган суммага зур матур итеп фестиваль эшләү бик авыр. Шуңа күрә без өстәмә акча да сорап инде. Рәхмәт мәдәният министрлыгына. Алар өстәмә тагын безгә бирәләр. Ләкин инде киләсе елга 20 ел юбилей, шуңа күрә тагын да масштабрак үткәрәсе килә. Шуңа күрә монда өстәмә ярдәм булса бик яхшы булыр. Бу ел финанс базасы бармашысы. Госпрограммада 1 миллион салынган. Һәм инде өстәмә тагын шул тирә акча бирелә. Һәм башка шәһәрләр турында да әйтеп бетерергә кирәк. Безгә елдан ел башка шәһәрләргә, мәсәлән, Чаллыга һәм Әлмәткә, мәсәлән, чакыручылар арта бара. Без инде даими рәвештә түгел, вакытлыча анда акциялар ясап караганыбыз бар. Ләкин чыннан да барысы да менә шундый матур Казанда уза торган акция кебек чара көтә. Һәм алар үзләре дә үз артистларын үстерә. Шуңа күрә мин ышанам,
бара bu акцияның географиясы да шәһәрләрдә үсәчәк. Динара менә эшләп башлаган, ничәләргә кадәр булыштыра. Яхшы сорау. Белгәнемчә, безнең инде быел мөмкинлекләр бар инде. Бераз узарга чараны. Шуңа күрә кичкә кадәр дип планлаштырабыз. Сезләргә булсарга белгәнемчә якынча. Ярминкә сәгать 3-тә башлана. Гала-концерт кичке 5-тә башлана һәм мин уйлыйм сәгать 9-ларга хәтле барыр. Шуңа күрә беренче сәгатьне өлгермәгән кешеләр дә соңрак килеп безгә кушылалар. Bu aksiyada boshqa shaharlarda chip tuberkulozida TikTok nishkili desizlar TikTok odam ishlar tarafından da bir tireden belli bir statistika getiriyorlar. Statistika bulmasa da yine özümüzde kullanıyorlar. Миңа калса кызыксыну арта бара, чөнки мин үзем дә инде безнең мәйданчыкларда ел сайын бер постлар куям, чара турында, бер елларның бер туры эфирлар да алып барган булды. Һәм инде әлбәттә кызыксыну бар. Һәм гомумән бүген татар теле, заманча татар мәдәнияте интернетта популярлаша бара. Һәм аңа карата инде кызыксыну арта, күбрәк кеше белә башлый. Менә татарча мондый музыка да бар икән, татарча данлы дизайнерлар бар икән. Бу бик киңлеген арттыра инде татар заманча татар мәдәнияте. Шуңа күрә күбрәк кеше кызыксына, килергә тырыша, инде килә алмаганнар интернетта күзәтеп бара, фотоларны, комментарийлар калдыра. Һәм инде һичшыгыш шундый анонс постлар астында үзләренең фикерләрен калдыра. Qaysi shaharlarda oyliklarni olib kerakli qoidalar aktiv mana ishni bitirmagan bo'lganlar. Менә мин әйтеп беттем беренче чиратта Шаулы һәм Әлмәт. Алар ул шәһәрләрдә оештырырга булышучы кешеләр дә бар. Үзләренең йолдызларын, үзләренең контентын җитештерүче безнең кебек продюсер үзәкләре дә бар. Алар әлеге вакытта монда Казанга килеп йөри, монда күргәнгечә безнең яшь артистлар арасында да башка шәһәрләрдән килүчеләр бар. Һәм әле бик күп танылып китмәгән һәм танылып килүче яшьләр шул шәһәрләрдә яшәп, анда иҗат итә һәм мондый чараларны үзләрендә көтә. Мин уйлыйм, 3 шәһәрдә узса, ул инде бик зур уңыш булачак. Benim rayonumda sobar kilişçiler tutlu olan bir güzel başka yerlerden bırak olan iken, azrak olan iken, ellerinde bir kişinin getirdiğini maksadı yapıyor. Күп булыр дип өметләнеп калабыз, но безнең теге шул урын алмашу сәбәпле әзрәк бәлки бутавы да булганнан киң кеше арасында чөнки башта цирк дидек, килмән дидек, кайбер кешеләр команда теге цирк дип булып, ну буны гомумән һәм дисмәле рәвештә таратабыз. Ну узган елдан кимрәк булмас дип өметләнеп калабыз. Теге прям цель, наверное, күп кеше җыеп кертү түгелдер инде безнең максат. Мөхәммәд теге сыйфатлы чара булсын дип шул безнең төп максат. Звонил статистикасы бар мы ничә кеше килгән? Узган статистикасы бар, әйтә, анда булышмасам меңнән артык кеше акциядә катнашты именно концертында. Мен цирк яктан куйды җайлар.
уюштуруу? Эгер да тиги биздин мера безопасности деген бир бар, олар инде бозон келгенде, чүнки биз гавайи урындардан аны яңа сүз кишилерде тиги присутствуемостон чыгып таша бар экен. Битермен гавайи урындар анда тиги уратып алынганга көрө уяк боюнча жеңилдер экен биз үчүн. Анда шулай ук анда электричество да биздин бар эле. Тиги уяктан жеңилдер экен. Мында көбүрөөк идеяс Біздің енді ғавами орындарда фестивальдар, концертлар уздыру тәжірибесі бар. Шынында да тамашашы ол орындар жаңартылып ашылғаш, оларны яратып алды. Чөнки аның мәйданы да бик зур, оңайлы. Онда тәмле ашарға теләүче кешеләр өчен рестораннар да күп ачылды. Аннары чынында куркынычсызлык кагыйдәләре буенча да ол бик яхшы уйланган, җиһазландырылган. Һәм әлбәттә хәзерге заман таләпләре буенча ул 100%-ка туры килә. Фотога төшүләрен әйтмим дә, чөнки анда фотога төшергә теләүче кешеләр көн саен килеп тора, бер нәрсә уздырмасаң да. Сюжет турында мен базан келген деген шу аналогтар түрінде натаганын сеферин таныштырга болду. Это очень там сидеть. Айтып кетейін болсын? Анда 5 сөз еді. Айда. Анда Жайық ярминкесі, Қозан кермені, Дивар сөзі, Сәудегер, һәм 5-шісі Жайық ярминкесі, Қозан кермені, Ғавайи урындар, Дивар, Сәудегер. Әлі біздің тағанда әзірлене орыс телешек. Мен әлбәттә сценарийда да андый яңа сүзләр күп булачак килешеләр өчен. Мәсәлән, анда үз мәшгуль һәм төрле заманча интернетта популяр булган терминнарны да татарчага тәрҗемә итеп, аларны шунда юмор форматында кертеп җибәрәбез. Шулай ук интернетта татар теле үсешен булдыру өчен һәм татар телен популярлаштыру өчен. Анда шундый кичкенә конкурслар да булачак әлбәттә бүләкләр белән һәм инде гомумән алып баручыларның сүзләрендә дә кулланылачак андый төрле кызыклы яңа сүзләр. Біздің шулай ук конкурс дегенде лотереяда булачак бу елны безнең бик күп кенә партнерлар, бүләкләр, сыйфатлы бүләкләр бирделәр. Хәтта шулар арасында Тинькофф банк та бар. Моңа күрә килегез, сыйфатлы бүләкләр алып отып булачак инде. Лотерея нирә форматта була? Лотерея анда өстәл торачак, алдан языласыз. Шундый кагаз сезнең номер белән булачак. Аны барабанга куялар һәм инде аннары алып баручылар итәчәкләр әйләсен. Анда эшкә китмәкче тагын алар бездә donation бирәләр. Донат булмы ул ясак кебек җыелачак, шундый теге кәсәгә. Син күпме бирә аласың, шуны кая бирәсең, һәм сиңа шуны кичкенә кагаз бирелә инде. Һәм концерт дәвамында яки бер тапкыр лотерея булачак, яки без аны беренче тапкыр уздырабыз. Лотерея бирмә булышы. Шусын теге сумма чикләнмәгән. Хәтта 5-10 сум да бирә аласыз. Безнең Соңыннан бу лотереядан җыйган акчалар бар кайтты булсын. Бу чара уздырганда чыккан чыгымнарга инде чыгымнар коплаячак бу. Шуның өчен генә эшләнгән. Sizin komandada var mı? Komanda
Uyuşturucular komandasında 22-23 kişi tiresi. Bizim de volonterlar da var. Onlar 60'a yakın. Bu hemen 23 plus 60, 83. 83 kişi. Tamam, Artış- artistlarga kursana tabi bir Aynen. 40 kişi istedecek. Bizim tur transляция керек волонтерлар. Ну, bu Aynen. Biz элек Татар информбызга трансляция эшлейди. Но быйылны билип чыкмай дип аңлайм. Шуңа күрә без үз кулларыбыз белән БК социаль эшләренә трансляция эшләячәкбез. Әгәр дә берәр кешенең теләге бар икән, кутабыз. Без гомумән эш билет табачакбыз. Аның белән проблема түгел. Безнең проектлар күп. Ярым өстергә. Менә минем күзәтүемчә, мин татарча сөйләшәм акциясенә волонтер булып килгән кешеләрнең күпчелеге, яшьләрнең күпчелеге, алар шулай итеп татар мәдәниятенә кереп китә, заманча татар мәдәниятен булдыруга, төрле яңа проектларга, оешмаларга һәм инде бик шәп карьера төзи, ниндер медийный кешеләргә әверелә. Шуңа күрә бу шундый яхшы шанс үзеңне күрсәтергә, кирәкле кешеләр белән танышырга һәм уңышка ирешергә татар дөньясында. Динара, Муламис. Нормально, менә әгәр дә калганнарга карасак, без бит антипремияны 2013 елда универсиадага биргән идек. Менә Казан метрополитенына, Икея кибетенә, һәм дә шул антипремияны биреп, алар төзәлделәр. Шуңа күрә менә 3 көнә мисалны китерсәм дә төзәләләр. Менә без Иске Татар бистәсенә 2 тапкыр бирдек. Әле һаман Илмә такталары 2 телдә җирдә юк. Шуңа күрә Иске Татар бистәсе әгәр дә төзәлсә бик шәп булыр. İki tillik bu işe ait fikirge ынтыгамын. Казан квест вакытында шулай аерым бирим булып барау балалар өчен Казандагы илмет такталарны ике теллеккә тикшерү. Һәм балалар хаталы илмет такталарын фотога төшерәләр дә һәм безгә җибәрәләр. Без аны туплап барабыз. Так, bu ayrım bir Так, але интеге кергән юк, аны бик шәп фикер минемчә. Ну, безнең хайран тупланды материал, мәсәлән, узган елда без монда бирим биргән идек мәктәпләр бәйгесендә һәм балалар Казанда түгел, районнарында тикшерделәр илмәт такталарын. Һәм шактый гына табылды хаталар. Кызганычка каршы барысы да үзгәртми шул. Аларга әйтсәң дә турыдан-туры шалтыратып кайберләр үзгәртми. Шулай инде бу планда киләсе елга безнең бер Telegram бот эшләнә. Без аны антипремия бот дип атадык. Һәм инде ел дәвамында алар берсе инде шул июль айларында вазир булачак безнең. Инде ул киләсе татар эшләшәм акциясенә инде теләгән активист инде дәүләт оешмасы, бюджет оешмасы бар. Инде хата булса, инде дөрес язылмаган яки гомумән язма юк икән булган истева. Һәм инде киресенчә, әгәр дә мәсәлән инде андай тик корпорация яки шәхси эшмәкәр булган икән татар теленең үзендә, аны да ул анда теркәтеп куела. Аны да бу безнең теге премия рейтингы бар. Ягъни антипремия рейтингы булачак һәм премия рейтинг. Бу безнең киләсе елга. Әйе, бу теге ачык бот булачак. Аны исемен инде уже бронировать куйдым. Антипремия бот. Вот һәм инде киләсе елга без әзерләп тапсырабыз. Анысы инде 26 апрель гына беләсез. Антипремия безнең дәүләт һәм бюджет оешмалары гына бирәләр, премия инде без шәхси яки корпорацияларга бирәбез. Әйе. Юк, ул теге ачыкланмый. Без икәүне дә бирә алабыз, берне дә бирә алабыз, өчне дә
телевизия камерасында көрөбүз. Ким жюри? Жюри у биздин ушул активистлар, волонтерлар арасында түркүм киши. Эми биздин Алмаз быйыл ушул антипремия өлкөсүн жетектейт. Нәрсә әйтүегез журналистларга һәм ватандашларга кирәк чыгышлар. 26 апрель журналистлар сиздин һәм дә халкында күтүп калабыз. Килегез саат 5-тә. Бик кызыклы һәм матур чара булыр. Бир сөз айтам. Чынында Мин татарча сөйләшәм акциясе ул инде менә заманча татар мәдәниятенең, татар теленең җәмгыятьтәге бүген халәтен чагылдыра торган төп чараларның берсе, бәлки төп чарасыдыр да. Һәм ел саен анда килгән кеше инде үз күзе белән күзәтә бу прогрессны, үзгәрешне. Шуңа күрә бүгенге көндә татар теленең, мәдәниятенең халәтен белү һәм аңлау өчен бу чарага килү, аны күзәтү, аның турында язып чыгу, аның турында уку әлбәттә инде мәҗбүри. Егерме алтынчы апрель көне сәгать 3-кә үк килегез Казан кирмәненә. Без сезне көтеп калабыз. Сезне дизайнерлар көтеп кала, артистлар. Гомумән без бик шатбыз. Мин татарча сөйләшәмне гел көтеп калалар. Һәм үзендә яшь вакытта үземдә студент чагында бу чараны көтеп каладыр идем. Һәм иң башта теге мин татарча сөйләшәмне карап кына узадыр идем ел саен. Хәзер мин аны оештырам. Һәм оештыручы булсам да, карап кына узучы булсам да, миңа татарча сөйләшәм проекты күңелгә бик якын, аның философиясе бик якын. Һәм күп кенә дусларым белән дә мин бу проектта таныштым. Үзегез белән яхшы кәефне алып, 26 апрель Казан кирмәненә килегез, бергә бәйрәм итәрбез.